Көзге Койтабыз деген спектакль репетиция бара. Бик қызық қана персонажлар болашақ, Алла берса. Өз алдыма келді, ғафу етіңіз. Енді ол күз дею ойынданың бұлай әсер бойынша ғана бара. Бұл персонажларының баларының ғұмыр күзі турында, шуңа көрә күзіге деп аталайынды ол Койтабыз. Онда артистларға сөз ойнау ғана түгел, тағын бір тапқыр кімне де болса ойнарға керек. Һәм ол шундай Фәртәбай әйткәнчә, аның бик тоярга керек. Тайпылырга мөмкинсең, дөрес якка тайпылмасаң, ол инде я каралмый, я башка төрле була инде. Шуңа күрә менә без урталыкны табырга тырышабыз. Шуның өстендә эшлибез хәзерге вакытта. Жауаплылық көп. Артымда бүтін ғұмырларын балалар оқытуға, татар тілін сақлауға, китапларны бастырып нәшір етіп, аларны жеткізерге зор өлеш керткен ғалимнәр, профессорларның язмышы. Менде бит инде 60 белән барам, 60 янында 70, шуның янында 80. Ул якта минем бәхетем бик зур булды. 26 яшьтә инде мин Зәңгәршәлдә ишан образын уйнаган буларак, Шеркангаш алган кеше буларак, бу роль минем өчен әзерләп куелган кебек тоелды. Чынлап та менә бу әлеге рольгә алынганнан соң, буларның бит инде прототиплары бар, уларны автор язганда инде кемне дә булса әлбәттә күз алдында тоткан бер генә кеше булмаса да берничә кешене мин инде Яли институтына барып очраштым, сөйләштем. Анда миңа хәтта фотографияларын күрсәттеләр, видеоларын җибәрделәр. Һәм бөтен менә шушы телнең сагында тора торган галимнәр дип әйтәбез инде, профессорларның язмышлары, алар бөтенесенең бер-берсенә охшаган. Менә нәкъ бүгенге көн кодагына суккан әлеге менә шушы бүтін жаннарын фидакар кылып, гаиләсеннән бигрәк эшенә багышлап яшәгән кешеләрнең инде безнең арадан китеп баруы, аларның калдырган хезмәтләре ул киләчәктә кемгә дә булса кызык булачакмы, аларны укыячаклармы? Хәзер бит кеше китап та укымый. Аларның бүтән мебельләре дә, ашаулары да, яшәүләре дә, урыннары да шушы китап кына, алар хәзерге буынга кирәк булачакмы? Һәм башка бөтенесен дә әйтеп бетермим инде, бик күп сораулар куя торган. Менә шуның өстендә Аллаһка шөкер репетициялар бар. Нәрсә килеп чыгар? Ансы инде 21-нче, 22-нче, 23-нче һәм 3-нче майда күрербез дип уйлыйм. Гомумән бу минемчә безнең театрның вазифасы дип әйтер идем. Яңа авторларны сәхнәгә чыгару, аларның әсәрләрен беренче мәртәбә тамашачыга җиткерү. Бу безнең Галиәскәр Камал театрының вазифасы, миссиясе дип әйтер идем. Безнең татар драматургиясын үстерү. Әлбәттә, аңа бик ярдәм итә без оештырган конкурс. Ул 2 елга бер мәртәбә оештырыла. Һәм шуннан безгә иң шаган, иң өметле әсәрләрне сәхнәгә менгезәбез. Бу автор Рөстәм Галиуллин. Бу аның беренче тәҗрибәсе. Ул укучыларга таныш кеше. Ул Казанлылар журналының баш мөхәррире һәм менә бу аның беренче мәртәбә менә шушы жанрда үзенең көчен сынау. Шуңа күрә без аңа да рәхмәтлебез. Минемчә, ул да безгә бик рәхмәтле. Менә
карарбыз, ничек алда ничек булыр. Ләкин без барыбер ышанабыз. Менә Артур Шайдуллинның менә хәзер Чаллы театрында икенче әсәре куела. Һәм аның беренче әсәрен безнең сәхнәдә тормышын күрде. Шулай ук менә Гүзәл Сагыйтова һәм гомумән анда берничә авторларның без кеше сәхнәдә бүген дә ул спектакльләр бара, тамашачы аларны күрә. Шуңа күрә әйтәсем килә, бу бик зур эш, авыр эш. Инде бу әсәргә килгәндә, чыннан да комедия жанры ул катлаулы жанр. Без аны бик әйбәт беләбез. Чөнки драма әсәрен уйнавы ничек булмасын җиңелрәк. А комедия жанрын уйнау, чөнки монда беренче чиратта бик нык ышану кирәк. Менә мондагы вакыйгаларга артистлар тарафыннан инде бик зур җаваплылык та, шул ук вакытта бик зур көч таләп ителә. Шул ук вакытта ышану белән бергә, мондагы вакыйгаларга ышану белән бергә, ниндидер менә эчтәге шайтан уйнарга тиеш. Менә ул эчтә актерның шайтаны булмаса, ул жанрга керү бик авыр. Ну, барыбер минемчә, мин ышанам, без җиңәрбез дип, чөнки артистларыбыз әмәтле бу жанрда үзләрен сынап карау. Шул ук вакытта әйтәсем килә, менә монда әле япь-яшь актрисабыз катнаша, Эльза Моратхуҗина. Ул да үзенең беренче мәртәбә, менә беренче адымнарын менә шушы катлаулы жанрда үзенең көчен сынап карый. Ну, гадәттә чын жанрда халык үз-үзеннән килергә тиеш. Монда таныш булган вакыйгалардан, тормышта була торган вакыйгалардан, минемчә, комедия жанры шуның белән көчле дә, чөнки тамашачы үзеннән үзе килергә тиеш. Ул менә инде югары ноктасы бу жанрның бездә инде, менә Россиядә дип әйтер идем. Ул ревизор Гогольның. Аның соңгы җөмләсе кемнән киләсез соң сез? Үзегездән киләсез бит. Шуңа күрә, әгәр дә менә тамашачы үзләрен танып, күреп, рәхәтләнеп килсә, димәк, без үзебезнең максатыбызга ирештек дигән сүз.